Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, hürmetli televizor qarawçılar. Efirda bir tapşırığı. Әлеге тапшыруда biz хәзрәтләребезнең тормыш һәм дин юлларын өйрәнәбез. Әйе, хәзрәтләребез бик төрле. Аларның гадәтләре төрле, холыклары төрле, тормыш юллары төрле. Ләкин аларның һәрберсендә дин юлына килү тарихы берләштерә. Бүгенге чыгарылышта исә biz мәркәзебезнең гаилә мәчете имам-хатибы Рөстәм хәзрәт Хәйруллинның тормыш һәм дин юлын өйрәнербез, иншаллах. Бер тапшыруын мәркәзебезнең гаилә мәчете имам-хатибы Рөстәм хәзрәт Хәйруллинның эш кабинетына башлап җибәрәбез. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху, Рөстәм хәзрәт. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху. Әлеге тапшыруны сезгә дә, безгә дә хәерле башкарып чыгу өчен Аллаһ Тәгалә тыгышкычлары бирсен иде. Амин. Амин. Хәзрәт, тапшыруның башында гаилә мәчетенең тарихын сөйләп китмәсезме икән? Аллаһның рәхмәте белән шушы мәчетне салучы, һәм ниятләүче хатиб хәзрәт урыннары җәннәттә булсын, без аны онытмыйбыз җомга саен. Аларга дуа кылабыз. Ул сөйли иде, менә шушы җирне тәкъдим иттеләр. Әле монда өйләр дә юк, аяклар белән йөрим, үлчим ди, ярар мәчет салырбыз, йөрүче булыр микән, юк микән? Һәм Аллаһның рәхмәте белән ул гади төзүче, гади эшче дип әйтик, әлхәмдүлилләh, Аллаһка тәвәккәлләп сала башлады. Һәм шуннан соң без бик рәхмәтле безнең шәһәргә, Илсур Рәисәчкә, Эмиль Нәйлешләргә һәм бабай бит авырлык белән сала, алар үткәндә менә безнең күршеләребез монда бит универсиада килгән иде. Алар килгәч бу нәрсә ди? Бу мәчет булачак ди. Әйдә әле ярдәм итик дип, әлхәмдүлилләһи раббил аләмин, анда төзүчеләр май аенда керделәр һәм Аллаһка шөкер август аенда без мәчетне ачтык. Ачылыш вакытында хатиб хәзрәт инде мин картайдым ди, мөфти хәзрәттән хәзрәт сорагач, шунда инде мин менә беренче көннән үк мәчет ачылгач, шунда имам хатиб булып вазифаны башкарам. Аллаһка шөкер, шуннан соң мәхәллә белән бергә балалар өчен майданчык ясадык, шишмә ясадык. Аллаһка шөкер, мәдрәсә күтәрдек. Әлхәмдүлилләh, банкет залларын күтәрдек. Аллаһ Тәгалә кабул кылсын һәм халыкка шушы гаилә мәчете булып хезмәт итәргә насыйп итсен. Хәзрәт, иң самими балачак елларына әйләнеп кайтыйк әле. Сез кайда һәм кайчан тудыгыз, нинди гаиләдә үстегез? Аллаһның рәхмәте белән минем ике абыем бар, без өч малай, әниләрендә, әтиләрендә. Һәм абыйларым миннән 20 яшькә олырак. Мин төпчек, әни мине 46 яшьтә таба. Кыз булыр дип өметләнгәндер, урыннары җәннәттә булсын, ләкин менә яңадан малай. Мин шушы 28 февральдә тудым. Кышның ахыргы көне күп кеше көлә, хәзрәт 29 февраль булгандыр. Хәзер бит календарьдан тикшереп була, тикшердем, юк, 28 генә, 29 көн ул елны булмады. 83 елда тудым, Аллаһның рәхмәте белән. Әтиләрем инженер, гомер буе шушы хезмәт иттеләр. Әниләрем табиб, ләкин мин олы яшьтә мине тапкач, мин аларны барыбер инде аксакал булып истә калдылар, ак яулыклы апа булып, әни истә калды. Менә икесендә хәзер юк бу дөньяда, урыннары җәннәттә булсын. Менә шушы гади гаиләдә дип әйтик, эшчеләр, хезмәт итүчеләр, эшен яратучылар гаиләсендә тудым. Әби бабайларны мин күрмәдем, чөнки төпчек булгач, бабайлар муллалар булды, бәлки шул сәбәпле теге кан тартып, Аллаһның рәхмәте белән мин дә хәзер шушы мулла вазифасын дәвам итәм. Рөстәм хәзрәт, кичкенә вакытта нинди бала идегез? Әлбәттә, мәктәп елларын искә алсак, Аллаһка шөкер, тырышып укыдык. Аллаһның рәхмәте белән шул мәктәп дәврында бит мин мәчеткә дә йөргән бала, һәм аттестатны ачсаң, аттестатта эшле дә бар. Рус теле буенча эшле тора, ул безнең класс җитәкчебез булган иде. Шушы мәҗлескә килгәч, менә бит Рәйсә Гайсовны эшле бит миндә берәү генә дип, хәзрәт белмәдем бит, хәзрәт булырсыз дип. Менә шуңа күрә шундай бала идек. Шунда мәчеткә йөргәч, менә әни мәчеткә беренче тапкыр китергәч, миңа ничә 9-8 яшь булгандыр. Идән көндә китә идем, мәчеткә көн аралаш килә идем.
Көн аралаш килгәч, шунда бабайлар мине хулиган малай дип йөртә башладылар. Аллага шөкер, аннан соң үзем яратып йөри башладым. Аннан соң беренче урыннарны ала башладым. Аннан соң менә Аллаһның рәхмәте белән университетларга укырга кердек. Аны тамамлап, Аллаһка тапшырып, өйгә Бөгелмәгә кайттык. Бөгелмә малае мин. Бөгелмә дигәч, Бөгелмә бит ул бик специфик шәһәр. Бөтен гафу инде, бөтен наркотик нәрсә шушындан, шул яктан бит керә бөтен пычрак. Шунда бер зур җитәкче сорый: "Хәзрәт, ничек тә инде Бөгелмәдә бөтен хулиганье һәм син дә мулла булып Бөгелмәдән?" Мин бик рәхмәтле бу хулиган малайларга дип әйтик, чөнки бәләкәй чагыннан ук барыбер мәчеткә йөргәч бергә үсәсең бит. Без шушы перестройка балалары, монтировка балалары дип әйтик. Шунда шул ук малайлар бит утырып гөнаһлы әйберләрендә кулланалар, эчәләр. Һәм хәтта мин хатırlayам, бер тапкыр менә Аллаһ шөкер, Аллаһ Тәала мине саклады. Бер тапкыр шушы харам әйбергә кулым сузылган, ләкин шуларның хулиганнарның олысы: "Син бит мулла, сиңа ярамый" ди. Һәм әлхәмдүлилләһ, менә Аллаһның рәхмәте белән Аллаһ Тәала шулай саклады. Ни папирос, ни аракы, ни пивасын гомеремдә авыз итмәдем. Шушы бәләкәй чагымнан ук диндә булып, һәм мин аның өчен әниемә рәхмәтле. Чөнки әни баштан намазга баскан, аннары менә зур хыял булды инде әтине намазга бастырырга. Аннары үзем мулла булгач кына, аннан соң ул да бик кызыклы хәл булды. Аннан соң гына әти намазга баскан, урыннары җәннәттә булсын. Рөстәм хәзрәт, мәктәп еллары ничек узды? Сез яхшы укыдыгызмы? Мәктәптә тырышып укыдык. Теге барыбер эшлеләр, менә шушы бер эшле бар аттестатта. Тырышып укыдык Аллаһның рәхмәте белән. Шул ук вакытта мәчеткә дә йөргәч, барыбер гаделлек өчен, теге кашан көчсезләрне рәнҗитә иделәр, ул вакытта кысыла идек. Аллаһга шөкер, әлхәмдүлилләһ. Һәм шул ук вакытта Аллаһга шөкер, теге бик шукта булмадык, бик теге рәнҗитә торган өлешендә дә булмадык. Аллаһ Субхана ва Тәала саклап, шуңа күрә менә шул хулиган җегетләр арасында да, мәктәптә дә барыбер сүзем үтә иде, авторитетым бар иде Аллаһның рәхмәте белән. Иң яраткан фәннәрегез нинди иде, Рөстәм хәзрәт? Иң яраткан фән ул математика, ул физика, ул физкультура. Менә шушы фәннәр иң яраткан фәннәр. Хәзрәт, кем булырга хыялландыгыз? Әгәр дә Рөстәм хәзрәт Хәйруллин гаилә мәчете имам хатибы булмаса, бу тормышта кичкенә Рөстәм дигән малай кем була ала иде? Менә 8нче классны бетерүдә әтидән сораган идем, лицейга китсәм ярыймы дип. Әти мәктәпне укып бетерде, аннары кая телисең, анда барырсың дип әйткән иде. Һәм хыялларым, әгәр дә менә сез әйтмешли, мулла булмасам, шушы күбрәк юридический юнәлештә, юридический гыйлемнәрен алырга. Һәм икесе дә бердер, чөнки менә шариатны өйрәнәбез, шариатта ул бит шул юридик кануннары, ничек без яшәргә тиешбез, нинди таләпләр, нәрсәләр куелган. Шуңа күрә менә светский дип әйтик, аны алмадык, но барыбер менә дин ягыннан шул ук юриспруденцияны дип әйтик, шариатны өйрәндек Аллаһның рәхмәте белән. Хәзрәт, бала чакта беренче дин белән танышу ничек булды? Иң беренче дин белән танышу, әни кулга алып, шушы мәчеткә китергән, мәчеттә лагерь барган иде, шул лагерьгә җиреп, Аллаһның рәхмәте белән мин намазга басып, уразаларын тотып, менә мин хатırlayам, беренче уразам шушы февраль айларында булган иде, һәм ул 33 ел эчендә әйләнә, нәкъ шушы менә иншалла бу елларда без шушы менә бер тулай бер түгәрәкне уразаны тотып чыктык дип әйтик. Хәзрәт, дин юлына басарга микән, шул эшчәнлектән китәргә микән дигән икләнүләрне мәктәпне тамамлаган Рөстәм Хәйруллин ничек җиңде? Сездә андый икләнүләр гомумән бар идеме? Юк, мин рәхмәтле мәчеттә булган укытучыларга, чөнки алар тәкъдим иттеләр, әйдә укырга бар, кер, менә мәчеттә, менә бездә дә бит дәресләр бара, шунда беренче курста мәсәлән бик күп балалар, аннары әзәеп бара, һәм без шушы ахырына 3 малай гына калдык. Шушы хатırlayам, укытучыбыз утыртып, менә сездән берсе генә калса, без Аллаһка бик рәхмәтле, һәм шушы эшебездән берсе теш врачы булды, берсе хулиган булып бетте. Мин менә мулла булдым, Аллаһның рәхмәте белән, мин укытучыларыма бик рәхмәтле. Хәзрәт,
Безнең татар гаиләләрендә шундый сөйләшү булырга мөмкин. Әйтик, балалары мәдрәсәгә, ислам университетына укырга керергә тели, ата-ана әйтә: "Улым, кызым, син аны бетереп кайда эшләрсең соң? Кер әнә юристка, кер әнә икътисадчы экономистка, кеше булырсың." Мондый очракта имам-хатип буларак һәм инде үзегез яшьлегегездә дин юлын сайлаган белгеч буларак, шушындый яшьләргә һәм әти-әниләргә нәрсә киңәш итәр идегез? Әлбәттә, һәр бер гаиләдән бер баланы без дин юлына бирик. Керсеннәр, укысыннар. Менә күп гаиләләрне беләбез, баштан мәдрәсәне бетерсәм, аннары юрист булырмы, кем архитектор булырмы, аннары анда укыр дип. Чөнки бу дин ул нигез. Менә күп хәтта мәчет каршында булган курсларга балаларны җибәрми торган гаиләләрне беләбез. Шушы балалар үскәч, әти-әнисен дә тыңламый. Шуңа күрә балаларыбызга без мулла булмаса да дини тәрбиясен бирик. Кызмы ул, малаймы ул. Чөнки ул нигез һәм ул тәртипкә өйрәтүче, ул аннары гомер буе намазда, уразада әти-әнине хөрмәт итүчән булачак. Вә әгәр дә бирмибез икән, аннары ничек нәрсә булыр дип без аны күз алдыбызга китергә мөмкин түгел. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә сакласын. Әгәр дә балабыз тели икән дин юлыннан барырга, барсын. Аннары фикер үзгәрергә мөмкин. Менә без шәкертләр белән сөйләшәбез. Менә үзем дә хәтерлим, мәчеттә беренче ел ул барыбер бит авыр. Менә күп кеше уйлый, мулла матур киенгән, матур. Менә ул бөтенесе, менә түбәтәй, ул Җәлил хәзрәтнең бүләге, костюм ул башка кешенең бүләге, күлмәк ул бүләге, балдак ул бүләк, бөтенесе Аллаһның рәхмәте белән, менә мулланы без матур итеп күрәбез, ул бөтенесе бүләк. Әйе авыр булырга, әйе ачлыкта, ләкин Аллаһ Тәгалә бер кашан да ташламый. Менә беренче елларны әле хәтерлим, без уразада фитра садакаларын җыйдык, ревкомиссия утырып, шушы список буенча, бу мискин гаиләгә шулай фитра садакасын таратып бетердек. Шунда урыннары җәннәттә булсын, Юлдаш абый, ревкомиссия агзасы, бөтенесе чыктылар да, Юлдаш абый, бер 50 сум әҗәткә бирегез әле. Бу миңа карый, нәрсә булды хәзрәт? Әйтәм, ипи аласы иде, ипигә акча юк. Бу бабай, теге ветеран бабайлар бит, шундый каты бабайлар җылап җибәрде, хәзрәт ди. Ничек без җәннәткә керербез? Син хәзер генә үзең кул куйдың, шу хатлы мискиннәргә ярдәм итик дип, үзең шул халәттә дип, шулай җылап җибәрде бабай. Шуңа күрә менә шундый бабайларга кемнәргә мин рәхмәтле һәм яңа менә дин юлына имам вазифаларын кабул иткән егетләребезгә сабыр итегез. Аллаһ Тәгалә сезне ташламас. Әйе, ачлык булыр, авыр булыр, ләкин сезнең янда һәр вакыт Аллаһ Тәгалә, шуны онытмагыз. Тапшыруыбызны блиц сораштыру өлешенә аяк басабыз. Рөстәм хәзрәт, әлеге өлештә сезгә 2 вариант тәкъдим ителәчәк һәм сез бар тик берсен генә сайлап алырга тиеш буласыз. Сез әзерме? Әзер, Аллаһка тапшырып. Беренче категория – буш вакыт яки хобби категориясе, Рөстәм хәзрәт. Китап уку яки спорт белән шөгыльләнү. Әлбәттә, икесен дә яратабыз. Спортын да, теге муллага карасаң бит күренми шул, теге спорт белән барыбер әзрәк йөрергә, нитәргә тырышабыз. Ләкин китапсыз мулла булмый, чөнки менә нинди кибеткә керсәң дә, шунда нинди китаплар, яңа китаплар дип, шуңа күрә әлбәттә китапны сайлыйбыз. Хәрәкәт итү төрө, Рөстәм хәзрәт. Велосипедта йөрү яки машина йөртү. Велосипедта йөрү ул минем зур хыял. Менә сез безгә килеп җиттегез, бездә теге велосипед белән йөри торган аерым юллар юк, шуңа күрә куркып, ләкин велосипед белән йөрибез. Кызык җавап. Сезгә якын категория, Рөстәм хәзрәт, гаилә категориясе. Үзең уңышка ирешү яки балаңның уңышка ирешкәнен күрү, хәзрәт. Әлбәттә бала, әлбәттә без балалар өчен тырышабыз, алар өчен дуа кылабыз. Аллаһ Тәгалә аларга тауфикларын, хәерле юлларын насыйп итсен. Амин, шулай булсын. Рәхмәт, хәзрәт. Гомер категориясе яшь калу яки тәҗрибә туплау, Рөстәм хәзрәт. Әлбәттә тәҗрибә туплау, чөнки китаплар укып, үзебез яшәп күрәбез, тәҗрибә, хикмәт ул бик кирәк, ансыз булмый. Гыйлем категориясе остаз булып яшәү яки сәләтле шәкерт булып калу, Рөстәм хәзрәт. Мин үземне хис итәм, гомерлек шәкерт, шуңа күрә бәлүдән башлап ләхәткә хәтле ничек Расулыбыз әйтте, без өйрәнергә, шәкер булырга тиешбез. Рәхмәт, хәзрәт. Һәм финал категориясенә дә килеп җиттек. Уңышлы бүген яки якты киләчәк, Рөстәм хәзрәт. Хәзер тырышабыз, эшлибез якты киләчәк өчен. Әлбәттә, бу дөнья белән киләчәк бетми, без ахират турында да онытмаска тиешбез, иншааллах, җәннәтле булырга язсын.
Бергә бер тапшыруын дәвам итәбез. Бүген без мәркәзебезнең гаилә мәчете имам хатибы Рөстәм хәзрәт Хәйруллинның тормыш һәм дин юлын өйрәнәбез. Рөстәм хәзрәт гаилә мәчетенең күркәм намаз залына күчкәнбез икән, димәк, сезнең дин юлын өйрәнер мизгелләр килеп җитте. Рөхсәт итсәгез, беренче сорауга күчәр идем. Кайсы мизгелдә дин юлына килергә уйладыгыз, Рөстәм хәзрәт? Ул юл озын булдымы, әллә һич көтмәгәндә дин әһле булдыгыз да куйдыгызмы? Allah'ın rəhməti bilən, min bik rəhmətli Rabbimiz Allah'a, çünki min məşiddə üskən bala. Hələ bələkə şağında əniyim mini məşidkə getirib, məşiddə dərslər cəygət, lager deyib eytəbə, şuşu lagerlər bara idi. Şunda əniyim mini getirgən, həm şunu bilən, min məşiddə üskən bala Allah'ın rəhməti bilən. Тамашачыларыбызга хәзрәтләребезнең гаилә хәле дә кызык бит. Рөстәм хәзрәт Хәйруллинның гаилә хәле нинди икән? Сез гаиләдә нинди ирхәмәти? Allah'ın rəhməti bilən, min özümlə bəxtli əti deyib hiss etəm, Allah'a şükür, bəxtli özümlə hiss etəm, lakin o mənim hissim bit. Ana nindi min ailədə, ana kübrə xatından sırarğa kirək. Çünki biz özümüzni maqtarğa, nitərgə mümkün biz, xatın ol mənə vaqtında qayıtmay, mənə aşağı rəhmət etmay, taan başqa bəlkəm sifatlarım vardır. Allah subhanahu wa ta'ala saqlasın. Lakin elhamdülillah neçək siyikli peyğəmbərimiz öyrətkən, biz ailəmiz aşağı cənnətə kirərgə tırışabız. Həm inşallah Allah Teala şuna nasip etsin idi. Хәзрәтебез, сез озак еллар мәгърифәт өлкәсендә Мөхәммәдия мәдрәсәсендә дә хезмәт куйдыгыз. Гаилә мәчете имам хатибы да, әлбәттә, гаиләгә дә ниндидер зыян килмичә калмыйдыр. Бу очракта кайтып кирип булмаганда, хәләл җифетегез белән һәм эшегез белән араларны ничек җайлыйсыз? Әлбәттә, гаилә үпкәли, чөнки беренчедә ул һәр вакыт беренче урында ул гаилә булмас инде. Менә беренче урында үземдә һәр вакыт эш, мәчет, дин, тегә мәдрәсә, һәм шунда бәлкем гаибем дә бар, ләкин Аллаһка шөкер гаиләм мине аңлый һәм гаиләм мине һәр вакыт аңлап ярдәм итәргә тырыша. Хәзрәт балалар турында сүз кергән икән, бүгенге яшь буынны ничек дин юлына тартырга икән? Имам хатиб булырга балалар ничек хыялланырга тиеш? Сезнең бер мастер-класс булмасмы? Ул имам хатиб булу хәзерге дәврдә менә шул без шәкертләребезне, балаларыбызны карыйбыз бит теге хоккейчыдан сорасалар, сезнең балаларыгыз хоккейчы булырмы дип, юк булмас дип шагыйрь хәзрәттән сорагач, сезнең балаларыгыз имам булырмы? Юк, чөнки һәрберебез аңлыйбыз күпмәгә ул авыр вазифа, һәм шунда әгәр дә кеше, әгәр дә җигетебез, улыбыз, әгәр дә шәкертебез хыяллана икән имам хатиб булырга, ул күбрәк шушы хәзрәт янында йөреп, өйрәнеп, ничек нәрсәләр, аннары мәдрәсәләргә кереп, университетларга, академияларын бетереп, аннары ул әлбәттә имам хатиб булса, биккә хәйле булыр иде. Хәзрәт, без бергә бер тапшыруның чыгарылышларында мәркәзебезнең төрле мәчетләрендә йөрибез һәм һәрбер имам хатибтан мин сорыйм. Хәзрәт булу турында хыялландыгызмы? Күбесе әйтә, башыма да китермәдем ди. Кечкенә Рөстәм дигән малайның зур үскәч мәркәзебезнең бер олы мәчетенең имам хатибы булу турында нинди дә булса хыялы яки кечкенә генә мөмкинлеге бар идеме? Әлбәттә, бәләкәй чагында шушы хәзрәтләргә карап без хыяллана идек. Аннары бер вакытны, менә ул бары бер гел мәчеттә үскәч, укып шушы югары курсларга берничә бала гына кала бит. Шушы без 1-2-3 малай калган идек. Шунда хәзрәт безне машинага утыртып, әйдәгез әле бүген мине белән йөрегез ди. Һәм бер оешмага кергән, ул водоканал булып чыккан иде. Су мәсьәләсен сорап, теге бик кисмәгез, нитмәгез сулар булсын дип. Икенче оешмага кирип, мәчеткә ремонт кирәк дип сорап, шунда без карап йөрибез, каралы, хәзрәт ул бәлеш кенә ашамый, садака гына җыймый икән, матур итеп киенеп йөрми икән. Хуҗаларга кирип нәрсәдер сорый, һәм ул сорау бик авыр. Шунда менә әзрәк баштан хыяллана идек, аннары шикләнеп булыйм микән, юк микән. Менә Аллаһның рәхмәте белән шундай мизгелләрдә тормышта булган иде. Рөстәм хәзрәт, без күркәм гаилә мәчетенең намаз залында утырабыз. Менә мәчет имамы мактаулы исемнән ничек килдегез? Бу исемнән нинди дә булса горурлык хисе бармы күңелегездә? Күп кенә хәзрәтләребез әйтә, без моны эш дип тә атамыйбыз. Бу хезмәт, бу тәүлек буе дәвам итә торган хезмәт диләр.
Siz ничек җавап бирерсез икән? Әйеннәк шулай бу хезмәт чөнки менә берәр нәрсә булса кемгә хәзрәткә шалтыраталар. Үлем булса да, берәр авырлык булса да, төннә дә, көндез дә, хәзер бик күп теге социаль чиртәләрдә һәрберсенә җавап бирергә, һәрберсен күңелен күрергә, әлбәттә ул хезмәт итү һәм Аллаһ Субханаһу ва Тааля шушы хезмәтләребезне кабул кылсын. Һәм мин Аллаһның рәхмәте белән мин бит Россия Ислам университетын шәкерте, шуны югары курсларда булгач, ректорлар чакыртып, син бүгелмә җигете бит, бүгелмә җигете, әйберләреңне җыйды, бүгелмәгә кайтасың, андагы хәзрәт монда күчә, син аның урынына калырсың. Һәм мин шушы әле дөньяны белмәгән шәкерт кайтып шунда өйрәнә башладык, нәрсә ул налоглар, нәрсә ул картотека, зарплат түләргә кирәк икән, ремонт кирәк икән. Шуңа күрә имам булу ул бер яктан бик зур дәрәҗәдә, шул ук вакытта бик зур җаваплыкта. Хәзрәтләргә бит сокланалар. Бездә аларны яраталар. Бездә аларда югары чиста кеше күрәләр, хәтта гафу итегез, әүлияләр дип беләләр. Чынлыкта мәчеттә хәзрәт булу, имам-хатип булып эшләү, ул нинди эш? Сөйләп киттегез, бәлеш ашап йөрү генә түгел әле ул. Сөйләп китмәсме тулырак? Аллаһның рәхмәте белән, әлбәттә, ераграк безгә карасаң, без теге чиста, матур, әүлия шикелле күренәбездер, ләкин без дә кеше. Һәм менә шушы михраб урыны бит, шунда имам-хатип намазга баскач, аның янына иң укымышлы шайтан килеп васвәсә итә. Ягъни гади кешегә гади шайтан килеп васвәсә итсә, шушы имам-хатипларга, хәзрәтләргә, галимнәргә иң укымышлы шайтаннар килә. Шуңа күрә бездә дә гынаһлар бар. Һәм Рөстәм хәзрәттә фулан гынаһы бар икән дип, аны ишеткәч гаҗәпләнмәгез. Һәр бер кешедә гынаһы бар. Без фәрештә түгел, без әүлия дә түгел, Аллаһның рәхмәте белән. Шуңа күрә гынаһыбыз турында ишетсәгез, я Раббым, һәр кешенең гынаһын кичер дип, ләкин имам-хатип вазифасы ул бик дәрәҗәле. Һәм шунда син Аллаһ алдында җавап бирәсең. Мәсәлән, Аллаһ сакласын, менә безнең мәхәллә күпме кешеләр, кемдер мәчеткә йөри, кемдер йөрми, һәм күз алдыбызга кыямәтне китерик. Шушы кыямәт көнендә Аллаһ Тәгалә берәрсен бастырса, син нишләп намаз укымадың дип сорау булса, шушы мин белмәдем дисә, Аллаһ Тәгалә шунда имам-хатибны күтәрергә мөмкин. Эй, Рөстәм хәзрәт, ул синең мәхәлләдән иде. Нишләп син анарга өйрәтмәдең? Һәм ул бик авыр сорау, чөнки аның гынаһы безгә күчәргә мөмкин. Һәм шунда менә имам-хатиб бөтен мәхәллә кешеләре, мәхәллә ул күпме азан ишетелә. Шу хатлы кешене без вагазләргә, дингә өйрәтергә, мәчеткә чакырырга тиешбез. Һәм берәрсен онытсак, берәрсен үпкәләттерсәк, Алла каршында ничек җавап бирербез? Рәхмәт, хәзрәт. Хәзрәт, безнең татар халкында әйтем бар, өметсез шайтан дип. Кеше хыяллар белән яши. Хыялланганда гына ул һәр вакыт алга бара. Рөстәм хәзрәт Хәйруллин бүгенге көндә гаилә мәчете тематикасында, үзенең гаиләсе, балалары турында нинди хыял белән яши? Иң якты хыялыгыз белән бүлешеп үтмәсезме? Аллаһның рәхмәте белән, әлбәттә, без менә мәчетебездә ел сайын анкетирование дип әйтик уздырабыз. Шуны һәр кеше яза. Менә әгәр дә мин гаилә мәчетнең имам-хатибы булсам, мин тагын нәрсә теләр идем? Һәм шуны белән без менә халык, мәхәлләбез нинди хыяллары бар икән, ул безнең хыялыбыз. Менә мәдрәсә шуны белән булды. Хәзер Алла бирсә, без зурайтып, шушында әзрәк дини кибетләр булсын. Шунда менә мәрхәмәтлек бүлмәсе бездә бар, кая без әйберләрен җыеп кешеләргә таратабыз. Шуны да зурайтырга. Менә иншалла, әле планнарыбыз күп. Шәхси үземнеке, әлбәттә, гаиләм бәхетле булсын, балаларым бәхетле булсын, һәм Аллаһ Субханаһу ва Тааля исән саулыкларын бирсен. Һәм шунда ук менә гаилә дәресләре китабым бар. Икенче өлешен язып булмас микән? Халкыбызга тан күбрәк шушы гаилә мәсьәләсендә ярдәм итеп булмас микән? Чөнки менә күп кешеләр, хәзер күп гаиләләр бит таркала. Шунда без аларны чакыртып, әзрәк насихатларын, вагазларын биреп, шушы гаиләләрне саклап булмас микән дип, менә шундый хыяллар белән яшибез. Хәзрәт, шушы күркәм гаилә мәчетенең имам-хатибы булу эшенең әйттек, ул бик мактаулы эш. Аның төп кыенлыклары һәм төп өстенлекләре кайда? Иң төп кыенлык, без бит дөньяда яшибез, ул материаль әйберләр, чөнки менә мәчетебез зур. Хәзер мәдрәсәбез зур. Аның бит күбрәк зуррак мәчет мәдрәсәләр булу белән, аның квартплатасы да күбәя. Шуңа күрә безгә мәсәлән, элек газы әзрәк кенә кирәк иде. Хәзер газ күп кирәк. Хәзер су да күп кирәк. Хәзер ут та күп кирәк. Менә шушыларны туплап, шушы хөкүмәт алдында әҗәтле булмау, шушы түләүләрне капларга һәм шул ук ярдәмчеләрем, хезмәтчеләрем,
оештыручылар, башкалар, аларга да эш хакларын түләргә кирәк. Шуңа күрә бу дөньяда мәчеттә иң авыр ул бәләкәйме, зурмы мәчет, менә шушы эш хаклары, коммуналь түләүләре. Күп кеше уйлый, әлбәттә, кемдер ярдәм итә, анда хөкүмәтме, бушлаймы? Юк, җәмәгать менә һәрбер мәчет аның өчен түләп бара. Шуңа күрә менә иң авыр шул. Иң рәхәт, мәсәлән, берничә көн элек без эшкереп торабыз. Мәсәлән, әле гаиләләр, балаларсыз гаиләләр һәм килеп торалар. Шәхси үзем аларны эшкереп, дуаларын кылып, берничә көн элек бер 10 ел балалары булмаган, хәзер инде әни шалтыратып, хәзрәт ди, балага уздык, менә иншалла исән сәламәт булсын дип, менә зур дәртне бирә торган менә шундый мизгелләр, кайчан гаиләне саклый аласың, кайчан шушы балалар туа, кайчан аларга исемнәрен кушасың, никахларын укыйсың, менә иң зур дәртне бирә торган, Аллаһ алдында бәлкем савапны бирә торган иншалла менә шушы эшләрдер. Рөстәм хәзрәт, тапшыруыбызның ахырына мин бер фәлсәфи сорау уйладым. Ул сорау Рөстәм хәзрәт Хәйруллинның шәхесенә бәйле булыр. Гаилә мәчете имам-хатибы Рөстәм хәзрәт Хәйруллин. Ул кичә нинди кеше иде дә, иртәгә нинди кеше булу турында хыяллана? Җавап бирмәсезме? Аллаһның рәхмәте белән Аллаһ Тәала шулай тәкъдир кыла ки, күпме без күбрәк яшибез, шул хәтле хикмәт күбәя. Шуңа күрә менә хәзер әзрәк артка борылып, күп хаталарны мин теге Рөстәмгә әйтер идем, шуны эшләмә, менә башка эшләргә игътибар бир дип. Һәм шунда ук менә иң зур мәсьәлә нәрсә, без гаиләбезгә игътибар бирик. Хәзрәтме ул, мугалимме ул, инженерме ул, төзелеш эшендә эшлиме ул, biz гаиләләребез турында онытмыйк, чөнки балалар да үсеп китә, гаилә дә зурая. Менә ул мәсьәләдә без гаиләләргә игътибар итик. Шуңа күрә минем төп ниятем менә хәзер әлбәттә мәчет белән тигездә шушы гаиләбезгә дә игътибар итәргә. Хәзрәт, бүгенге тапшыру һәм анда биргән җавапларыгыз өчен зур рәхмәт сезгә. Шушындый очрашулар алга таба насыйп булсын инде. Амин. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Бергә бер тапшыруның яңа чыгарылышында без мәркәзебезнең гаилә мәчете имам-хатибы Рөстәм хәзрәт Хәйруллинның тормыш һәм дин юлын тыңлап үттек. Әйе, әлеге юлда кызыклы тарихлар да, гаҗәй вакыйгалар да байтак булган икән. Ә без сезнең белән иншаллаһ киләсе очрашуларга кадәр дип саубуллашабыз. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Сау булыгыз.